Исәнсез, Әмирхан, без синең бүген әңгәмә корып алабыз, әйме. Син укыйсың бит инде шушы мәктәптә 3нче сыйныфында, әйме. Һәм син яратасың җырларга. Менә син әйт әле, син кайчаннан җырлый башладың ул? Ничә яшьтән? 7 яшьтән, әйме. Ә син хәзер нидә булса түгәрәктә шөгыльләнәсеңме? Нидә булса ансамбльгә йөрисеңме берәр кайда? Музыкальная школа. Ага. Кайсы мәктәп ул синең? Ну, детская музыкальная школа 4-нче. Ага, 4-нче. Ул укытучың кем синең анда? Анда бүтән педагоглар бар. Күп анда, әйме. Ә менә сезнең гаиләдә тагын җырлаучы бармы соң? Сиңа каян килде икән мондый сәләт? Ну, мин аны шулай захотела инде. Минем апа гитарада уйный. Ага. Һәм җырлыймсың? Ну, юк, ул гитарада. Гитарда гына уйныймы? Ә син үзең нидә булса музыка уен коралында уйный беләсеңме? Пианинода уйныйм. Ага. Молодец икәнсең син. Ә син мәктәптә укыганда менә кайсы фәннәрне яратып укыйсың? Яратам? Әйе. Математика яратам. Математика яратасың? Үзең математика яратасың, үзең җырлыйсың. Син вообще шәп егет икәнсең. Ә син тагын нидә булса хоббиларың бармы? Менә җырлаудан кала. Спорт, бәлки, китап укуны анда. Рәсем ясарга. Рәсем ясыйсың? Нәрсәләр яратасың ясарга? Машина. Машиналар? Алай икән. Бик зур рәхмәт сиңа. Тагын сорауларыгыз юкмы сезнең? Нинди машиналар ясыйсың соң? Нинди машина аласың кирәк? Мин аларны үзем придумала инде. Үзең модельләр уйлап табасың, әйме? Ага. Алайса син бәлки әле киләчәктә конструктор булырга телисеңдер, юкмы андый хыял? Бар конструктор күп. Конструкторларың күп. Леголарың да күпме? Алардан нәрсәләр ясыйсың? Ну, мин аннан хәзер ясамам иде, ул булганы бәләкәй чакта. Тагын синең җырга әйләнеп кайтсак, әйме, җыр буенча нинди конкурсларда катнашканың бар? Татар малаеда 1нче урын. Шәһәр күләмендә? Конкурс татар малаеда. Шунда катнаштың, әйме? Ага. Молодец. Сораулар юкмы анда? Сезнең? Юкмы? Иззапа. Ярый алайса, сиңа Әмирхан бик тә зур уңышлар телим алга таба, укуыңда уңышлар, җырлавыңда уңышлар. Безгә менә шушы мотор җырларыңны җибәрсең, видеоларны, яме? Ага, ярый. Молодец. Сау бул, я.